Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу дөньяда шундый кешеләр бар, җир белән күкләр арасында хакимлек иткән ниндидер үзләренә генә аңлашылган сихри дулкыннарны тоеп, тоемлап, тотып алалар да, һәм аларны әлеге дулкыннарны диюем матур бер көй иде. Татарда әле моңа өстәп, моң итеп тә янәшәдәгеләргә җиткерә беләләр. Әнә шундый гаҗәеп сәләтләргә ия алар. Җирдә мондыйлар хакында еш кына талантлылар сүзен кулланып, фикер йөртәләр, бәя бирәләр. Сәхнәләрдә күреп чыгышларын күп чагында алкышларга күмәләр үзләрен. Милләттәшләрем арасында андыйлар күркәм, талантлы татар уллары һәм кызлары бихисап. Сөйләмәсәм дә беләсез, тамашачы дусларым. Музыка өлкәсеннән булган берсе хакында танылган мульти-инструменталист. Сәнгать өлкәсендә күпләргә таныш, бай һәм киң күңелле, шат һәм нурлы йөзле, ә моңа өстәбәле ике фамилиягә дә ия кеше, күптән түгел үзенең юбилеен билгеләп үткән Талгат Хәсәнов Мөхәммәдов хакында бүгенге тапшыруда сүзебез. Үзе кебек күркәмнәр янәшәсендә сәхнә тотудан кала, ул үз тирәле инде оештыручы буларак күп санлы талантлы кешеләрне дә җыя килә. Хайран күптән, моннан 2 дистә ел элек, җир шарында яшәүче төрледән-төрле милләттән булган талантлы сәнгать әһелләрен дуслаштырып, моңнар аша якынайтып, махсус музыкаль төркемен дә төзи Талгат әфәнде. Музыкаль әсәрләрне әнә шулай таң калырлык, күңел түрләрен яулап алырлык итеп башкарырга сәләтле талантларны кайлардан таба аласың да, ничек көйләп берләштердең үзләрен иптәш музыкант дигән сорауга героебыз тыйнак һәм тирәнтен уйчан кеше буларак җавабын җайлап кына тота. Я, работая в разных коллективах попсовых, всегда думал о своем проекте. Это, наверное, не я даже собрал музыкантов, а Всевышний, который следит за моей жизнью, за моим творчеством и мне подсказывает сам. Вот он тебе подойдет. Бүгенге героебыз хайран популяр музыкаль инструментларда һәммәсе диярлек хит булырга өлгергән иҗат җимешләрен башкарудан кала, күпләргә якыннан таныш булмаган уен коралларын үзләштерү белән дә профессиональ дәрәҗәдә мавыга. Җитди итеп шөгыльләнә. Алар ярдәмендә башкарылган көйләр аркылы кайсы гына илнең музыкаль сулышын тоярга, күңелләрне дулкыннарда тибрәтерлек язмышын һәм яшәешен тоемларга мөмкин түгел икән монда. Ирландия, Австралия, Австрия, Швейцария, Германия, Бурятия, Казахстан, Татарстан, Башкортстан. Әллә шуңа да инде Талгат Хәсәновның озак еллар дәвамында тамашачыларга бүләк итеп килгән аранжировкалары, композитор буларак тудырган һәм үзе башкарган көйләрендә дә бар дөнья кайтавазы яңгырый сыман. Үзе дә бер төрле музыкаль йомгак кебек. Тәгари Талгат Хәсәнов бүгенге героебыз язмыш язган юллар була. Кырыйдан карап күзәтеп торсаң, хисләнеп, ул тулысы белән ноталар, музыкаль авазлар, йөрәк өзгеч яңгыраш һәм күңел тибрәткеч көйләрдән торасыман тоелып китә, кайчагында диләр, аның хакында үзен якыннан күреп белгәннәр. Тагы Талгат ул человек оркестр. Үз эченә тулы бер җанлы оркестрны сыендыра алган кеше сымак дип тә сүз йөртәләр. Аны зурлап, әнә шулай оркестрлар белән дә чагыштыралар үзен еш кына. Һәм бу сүзләрдә хаклык бар һичшиксез. Күрегез, күпме уен кораллары узаның куллары, иреннәр аша. Исем атамаларын гына истә калдыру да хайран авыр эш монда. Флейта,
Домбра, саз-сырнай, волынка, байран. Һәммәбезгә таныш фортепиано, гармон, гитара һәм татар-башкортның турайы хакында әйтеп тә тормыйм инде. Чын талант иясе булудан кала, характеры, холкы буенча инде әйтеп кителде бүген, тыныч, җайлы, моңлы өстенә нурлы кешедән ул. Бүгенге почти тулысы белән музыкаль тапшыруның күркәм герое. Шуңа да күпләр тартылалар янәшәсенә. Ихластан хөрмәт итәләр үзен. Күрәбез. Талгат уникальный человек, в нем сочетается сразу вот несколько качеств. Есть вот эта строгость, но она очень мягкая такая. Хитрая татарская строгость. Так. Он умеет так мягко и тонко подобрать фразу, слово, и просто вот хочется слушаться. Бәйрәм кичәсенә кабаттан әйләнеп кайтсак, юбилеена мөхтәрәм музыкантны зурлап, Мәскәү кунакларыннан кала Татарстан белән Башкортстаннан да күпләп килгәннәр күркәм артистлар. Чечня республикасыннан булганнар да ду китереп, рәхәтләнеп, җырлап, бейдләр сәхнә түрләрендә. Әрмән милләтеннән булган талантлы артистларны да, атказанган казакларын да Казакстан кунакларында күрә алдылар. Юбиляр янәшәсендә җыелган залдагы тамашачылар. Алар белән мин дә бүгенге тапшыруга сокланып күзәтүче һәм аңа нигезләнгән кызыклы телевизион хикәяне сезгә тәкъдим итүче хөрмәтле телевизорны әле мәгълүмат чарасы буларак онытып бетермәгән тамашачы дусларым. Әмнә сәхнә артында очраткан Россия тамашачысына инде күп төрле телесериаллар аркылы таныш Антон Макарскийны бар гаиләсе белән күрү һич көтелмәгән хәл булды безнең өчен. Сезнең дә тамашачым бу уңайдан кызыксыну хисләре уяначагын тоемлап сиземләп алдан берничә сорауын да юлладым. Юбилейга килгән, сәхнәгә чыгарга омтылып, ашкынып, ашыгып торучы мөлаем кунакларга. Не сейчас. Сынок, отойди, не мешай. Сейчас иди в гримерку, там чак-чак, Ваня. Вечер добрый. Вижу, на сцену собираетесь. Хотелось бы знать, волнуются ли артисты, которые видели все виды сцен? Волнение присутствует всегда. Я всегда, когда меня спрашивают, а как избавиться от чувства страха перед тем, как выходишь на сцену, я говорю, а зачем? Страх нам помогает, у меня улучшается память, у меня все рефлексы лучше работают, поэтому страх нам в помощь. Этот адреналин нужно просто сделать своим союзником и направить в нужное русло. А у Вики все У меня наоборот. все иначе. А у нее все абсолютно. наоборот, естественно. Ты знал, откуда ты знал? На самом деле вообще все наоборот. Я выхожу на сцену в состоянии предвкушения невероятного праздника и полета. И для меня это всегда праздник. Помнишь, как в фильме? Сцена профессор, для меня всегда праздник. Поэтому я никогда не переживаю. Уже очень давно не переживаю совсем. Настоящие артисты сегодня на юбилее присутствуют. Да. Я хочу вам задать философский вопрос. Скажите мне, а что связывает талантливых людей? Вот как вы сдружились и идете не только на сцене вместе, но и семьями дружите? Вот мы с юбиляром? с Талгатом, с Гюлей, с его потрясающей семьей, мы знакомы около 15 лет, 15 да? Даже 15 лет. Мы имеем счастье вместе выступать, работать на одной сцене, творить. И я думаю, что талантливых людей, коим, безусловно, там, даже граничащим с гениальностью является Талгат, связывает служение. Когда ты имеешь такой большой дар, как у Талгата, как у моей жены, например, да, то ты не можешь его не реализовать, не можешь им не служить Богу и людям. Вот это, наверное, и связывает. Мы очень часто приглашаем Талгата с всей семьей. Они у нас живут иногда по несколько дней. Мы устраиваем международные онлайн-трансляции прямо из нашего дома. Да, где-то можно найти. Я Можно с найти, интернетом да. не дружу, но говорят, где-то там ходят на эти концерты наши. Самое креативное пожелание юбиляра. У них такие дети получаются невероятные из Да, Чачак. да, Я да. желаю им еще детей. Не останавливаться на достигнутом. Потому что все их дети, они абсолютно гениальные музыканты. Как так может быть? Ну, знаете, бывает один ребенок гениальный, два, но чтобы все. Поэтому я желаю Талгату продолжать размножаться. Ну, как женщина. А Антон Макарский не знает, Да, все что пожелать. все правильно. И как поет наш друг Ренат Кормаков, не забывай, кто вращает любовь вокруг земли.
матур гомер бәйрәме уңаеннан сәхнәгә менүче артистларның һәммәсе диярлек кайчандыр юбиляр героебыз белән хезмәттәшлек иткән, якыннан аралашып, чыгышларын ясаганнар бергәләп. Шуңа да җылы, җырлы-моңлы истәлек хатирәләр, чәчәкләр һәм бүләкләр бихисап булды, көтелгәнчә. Ә менә музыкантка курайны биек тауларда үскән агачны сәхнәләргә менгереп, таулардан төшкән махсус егет, күп санлы тамашачылар күз алдында санаулы минутлар эчендә ясаганын шәхсән минем беренче тапкыр күрүем иде. Кызык, бик кызык мәгълүмат бу дип пышылдаштылар залда утыручылар. Ә телевизор караучы тамашачы алар белән килешер микән? Еще 3 дня назад срезали его с гор и привезли специально, чтобы мы привезли его сюда на концерт. Есть традиция разговора с Кураем. Итак, Курай. Курай. Ау. Ау. Кайда үстең? Где ты вырос? Урманда. В лесу. Кем кырыкты? Кто тебя срезал? Курайсы? Кураист. Для чего? Нимага? Для чего? Ойнарга. Чтобы играть на вечере Талгата. Талгат Хәсәнов Россия иленең күркәм сәхнәләрендә яратып чыгыш ясавыннан кала, күп тапкырлар чит илләргә, ят җирләрдә булып та, күңел түрләренә үтеп керердәй җыр-моңнарын бар җир кешесенә рәхәтләнеп тәкъдим итә. Һәм андагы тамашачылар күңелендә яулый алган талант иясе. Шул ук вакытта ул үз милләтен, татар халкын чын күңелдән хөрмәт итеп яши якты дөньяларда. Кыскасы, сезнең белән безнең алда бүген сәхнә түрендә җир шарында яшәп, илһамларын космонавтлар тик ураган биекләрдән алып, иҗат итүче татар милләтеннән булган һәм моның белән ихластан, чын күңелдән горурланып яшәүче талантлы шәхес чын мәгънәсендә. Талгат Хәсәнов сәхнәдә генә түгел, гади тормышта да җырлап, күңелләргә ятышлы моң таратып тирәюнгә атты юл, язмыш язган, тормыш салган сукмаклар була. Монда да ул үрләрне җиңел адымнар ярдәмендә яуларга омтылып, һәрчак оптимистик рухта калырга тырышып, бары тик алга юнәлтеп уй фикерләрен һәм күпләргә үрнәк булырдай итеп яшәргә тырыша. Инде зак еллар матур, үзе кебек җыр-моңга ихластан гашык, зур һәм тату гаиләсе белән бергәлә. Sağlığın söylep gene Kilsen iyiydi yirkem yanıma Gülümsürüp gene Геройыбызның хәләл җәфете Гөлчәчәк Галлямовага да юбиляр булган яраткан ире хакында берничә соравын юлладым мин. Вакытын табып, кызу чакта сәхнәләрдә юбилей концерты җайлап киләнгән мәлләрдә. Әйтче безгә Гөлчәчәк, Талгатның яраткан ризыклары арасында бармы татлы баллы чәкчәк дигән соравыма хатыны җавабыннан геройыбызның итле бәрәңгеле ризыкларга өстенлек бирүен белдек без. Ярар, аңлашылды, мин әйтәм, понятно про чәкчәк. Ә нинди карашта юбиляр сәхнәләрдә чыгарсалар үзенә бик күп итеп чәчәк. Бу сорауга әлбәттә нинди генә артистка ошамас икән тамашачы игътибары дия гади һәм шул ук вакытта тирән мәгънәле дә җавабын юллады юбилярның сөйгәне. Альберт, это человек звезда, реально. Мы звездочки, она звезда. Постучится окно, открой, на солнце взгляни, послушай, как птицы поют весной. Скорей, мой хороший друг, на север взгляни, на юг. Геройыбызның якты киләчәге хакында кызыксынгач та оптимистик җавап яңгырады. Гаиләнең бизәге,
башка җитдиләре белән бер рәттән гөлләр һәм чәчәкләр өчендә җаваплы булган Гөлчәчәк ханым җиткерүендә. Әле озак еллар сәхнәләрдә балкырга насыйп булсын Талгатемә. Моңнар тулы киң кырлы иҗаты да аның озын гомерле булсын. Ә янәшәсендә һәрчак кояшлардай тату матур гаиләсе илһамландырып, балкып торуын теләде юбиляр иренә Гөлчәчәк ханым ихластан. Улларыбызны гаиләле итеп, оныклар рәхәтендә күрергә язсын үзебезгә дип тә өстәде ул, чын күңелдән. Кушылабыз матур теләкләргә. Балаларына килгәндә юбилярның, аларның исемнәренә таянып кына тел тибрәтсәк тә әнә, татарга якын яңгырашлардан күңелләр куанырдай. Улы Иделнең янәшәсендә аяз күкләрне, матур көннәрне якын итеп тиярсең, инде буй үскән аязы да, нурлы яшәүнең бәхеткә тиң булуына ишарә итеп, егетләрнең Нурия апалары, юбилярның бердән-бер кызы һәм Таңнур өнләре, юбилярның кече улы да бар. Бар да бар бәхетле гаиләдә. Героебыз янәшәсендә кыскасы. Юбиляр белән бәйле географиясында искә алып сүз тотсак алга таба, шунсы кызык. Тумыштары белән Казакъстаннан булган, Татарстанда зак вакыт яшәп, бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә дөнья күрүче милләттәшләребез Талгат Хәсәнов һәм Гөлчәчәк Галлямованың гаиләсе тулысы белән профессиональ музыкантлардан тору белән игътибарны җәлеп итә. Һәммәсенең үз инструменты, җырлы киле шөгыле, моң сүзен туры мәгънәдә кулланып сүз йөрткәндәге моңзары, музыкаль мавыгу бар биредә. Һәм моң сүзе бу очракта һич кенә дә моңаю турында түгел дуслар. Ихластан җиткерергә теләгән соклану тулы, моңлы фикер монда әлбәттә. Юбилей сәхнәсендә дә әнә кич буе гаилә ансамбле Талгат Family музыкаль төркем эшләде. Юбилярның яраткан хатыны Гөлчәчәк Галлямова матур җырлары белән бизәде бәйрәмне, ә уллар аның кичәгә менә дигән музыкаль яңгыраш һәм бирегә килгән бар кешегә моңлы, кайчагында йөрәк өзгеч, күп чагында якты нурлы кичерешләр бүләк иттеләр. Ребят, насколько я знаю, вы все имеете отношение к музыке, правильно? Да, да. Каким вы представляете свое достижение в творчестве, когда достигнете юбилейного возраста, как ваш гениальный папа? Наверное, быть известным артистом, чтобы добиться хорошего исполнения. Солидарность с моим братом. Главное, наверное, посыл тот, который мы несем, чтобы люди понимали, о чем мы вообще говорим через музыку. Вы хотите быть таким же мультиинструменталистом, как он? Да. Мы будем стараться, как говорится. А есть ли в вашем репертуаре татарские музыкальные произведения? Конечно. Умрзая. Умрзая. У нас много, на самом деле. Саяр Хабибули. Гөлчәчәк белән Талгатның кызлары Нурия инде 10 елдан артык Швейцариядә гомер итә. Женевада ул берничә данлыклы музыкаль уку йортын тәмамлый, озак еллар белем ала. Ә бүген инде үз гаиләсен төзеп, яраткан әти-әнисенә әби-бабай булу бәхетен бүләк иткәненә. Юбиляр гаиләсендә хакимлек иткән музыкага булган хөрмәтле мөнәсәбәтне исбатлап диярсең, яраткан оныгыда хәтта героебызның чит илдән үк уйнап, җырлап кытлаган бабасы. Әнисе Нурия һәм әтисе белән бергәләп әлегә. Joyeux anniversaire. Dayo, allez. Әлеге нәнигә назлап сөеп карыйбыз да, үземнең балачакта йөгереп уза күз алларыннан. Балаларымның кечкенә вакытында никтер әби-бабаларыбызны да искә төшерә ул кечкенә оныгыбыз ди юбиляр. Һәм инде тарих битләрендә ачып, Саллы гаилә китабындагы сөйләмен дәвам итә. Кайчандыр моннан күп еллар элек
СССР заманында ук Гөлчәчәк Галлямованың тумышлары белән республикабызның Азнакай районыннан булган әби бабасы Сылина, ягъни гыйффәтле җирләрне үстерү, торгызу өчен Казакъстанга юлланганнар. Шунда алар озак елларга тукталырга мәҗбүр булалар. Озын гомер кичергәннәр дип сөйләде безгә тапшыру герое. Якын-якыннарының язмышын искә төшерә. Альберт, я просто так слова не бросаю на ветер. Талгатның нәсел тарихы да безнең республика белән бәйле булып чыкты. Аның әби бабасы да бер яктан талантларга бай Татарстан җирлегеннән икәнлеген ачыкладык без. Шатланып һәм горурланып та моның белән. Талгат белән Гөлчәчәк үзләре исә Казанны 1994 елда яулыйлар. Иң әүвәл сентябрь аенда консерваториягә укырга кереп, музыкаль белемен арттыру теләге белән Казакъстанны калдырып Нур-Султан белән саубуллашып, Татарстан җирлегенә Талгат аяк баса. Аның артыннан закламый, шул ук елның кар бурадлы декабрендә кар кызыдай татарның баш каласына яраткан ире янына 21 яшьлек Гөлчәчәк килеп төшә. Үзе генә түгел, 4 айлык инде ул чагында ук бар тирәюнгә якты нурлар сирпеп торучы, ул вакытта әле гаиләдә бердән-бер яраткан кызлары Нурия белән. Привет. Приезжай к нам в гости. Приезжай к нам в гости. Так, адрес? Адрес. Советский Союз. Ой, Деля. Татарстанда аларның тагы 2 уллары. Безгә дә, сезгә дә тамашачым хәзер инде таныш Идел белән Аяз дөньяга киләләр. 2000-2003 елларда була бу. Яңа гына искә алган, татарның санын үстерү өстендә башкарылган, тирән төнрәк уйласаң, игелекле эшләр. Гаилә Мәскәүгә күченү белән аларның тагы бер уллары Таңнур туа. Бүгенге көнгә гаиләдәге балаларның һәммәсе талант ияләре булып бу җиткәннәр күрәбез. Аязы Иделе дә, Нуриясе һәм Таңнуры да. Бүген инде тамашачым сез һәммәсе белән танышып чыктыгыз дияргә була. Музыкаль гаилә әгъзалары белән. Күрә алдыгы сүзләрен юбилар махсус оештырган матур күркәм сәхнә түрендә. Моннан 10 ел элек Талгат белән Гөлчәчәк үзләрен Мәскәүдә сынап карарга булалар. Һәм биредә яшәү өчен тукталыш ясыйлар, тормыш юллары буйлап атлаганда. Һәм инде бүгенге чынбарлыкны күз аллап сүз тотсак, хайран закка тукталалар биредә. Әмма шунысы куанычлы. Әлеге талантлы гаиләнең Казан белән элемтәсе һич кайчан üzülми. Еш кайталар алар биргә. Үзебезгә яраталар татарның башкаласын. Сәнгатьне дә, спортны да үз иткән, музыкада сыман, сизелер-сизелмәс, аңлашылмас бер төрле дулкыннары белән үзенә тартып торган күркәм шәһәрне. Хәзергә үзләре күбесенчә язмышларын асып иткән Мәскәү казаннарында кайнашсалар да. Талгат исеменең талдан башланганын истә тотып, татарның тал берсе җомга җырын беләсеңме? Мөнәсәбәтең ниндирәк бу искитәрлек матур халкыбыз иҗатына дигән минем сорауга бик шәп Альберт. Заманында мин хәтта аранжировкасында булдырган идем бу музыкаль әсәргә дип җавабын тотты. Без бүгенге мавыктыргыч әңгәмәне тамамлап, саубуллашыр алдыннан үзе белән. Бүгенге тапшыру геройларыдай талантлы кешеләр, кызыклы шәхесләр белән якыннан уралашканда да сагышларны күз аллап җырдагыча тиз генә аерыласы килми үзләре белән. Якты нурлы йолдызларны сәхнәләрдә күр. Аларны экраннарда күз аллауда үзе бер төрле ләззәт, рәхәт, тылсымнарга тиң кодрәтен дә хәтта һәм әле тагы күп санлы матур сүзләр белән дәвам итәрдәй хисләр барлыкка китерә. Тудыра күңелләрдә, йөрәк төрләрендә. Сез дә минем белән килешәсезме, дуслар? Руки лягут на рояль, прикоснуться к вечной любви, и тебе уже не жаль, так тепло в крови.
лайыклы милләттәшләребез белән күрешү, бәйрәм сәбәпчесен юбилейлы сәхнәләрдә гаиләсе, аның дуслары, якыннары янәшәсендә күреп аралашу, талантлы татар егете дөньяга бүләк иткән якты нурлы һәм һәрчак ямьле җыр моңын да искә алу, ярты сәгать дәвамында безнең белән бергәләп илаһи музыка, сәнгате ярдәмендә күңелләрне тибрәтү сезнең күңелләргә дә хуш килгәндер дигән изге теләктә калам. Телевизор караучы мөхтәрәм тамашачы. Һәм шушы урында үзегез белән хушлашып торам бүгенгә. Исән сау, шат күңелле булыгыз. Кая гына зата барса да, бүгенге героебызныкыдай борма-борма булган, насыйп иткән тормыш юлыгыз. Киләксе кызыклы, мавыктыргыч һәм һичшиксез лайыклы геройлар белән әңгәмәләргә таянып, нигезләнеп оештырылган очрашуларга кадәр.